Әнеге әр-яңа жыртын атып қарай. Орышан кірек души. О операцияға кір алдынан yazылған жыр. Ярдәм ит миңа, ярдәм ит. Деп атала. Мен өлім күнләрі бізге ашар дейм. Ай, әминен сарымыз бейені. Санау килә көтмәгәндә, авырлыктыра көтеп. Авыр тулар рәмҗетүләр, күңелне ала китеп. Ялгышмаска тырышсам да, язмыш бирәк кирәкме. Башка телмә күңелемне, яралама йөрәкне. Ярдәм ит миңа, ярдәм ит, мәкәбәт кеше белән. Бәрне күңел сакырайыры, тормышым ута сүнгән. Минем бүген сынган чагым, бүген сагылган чагым. Ярдәм ит миңа, ярдәм ит, бүген юлларым чагым. Бүген минем күңелемне биләп алды томаннар.